бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә театр музееннан сезнең әлеге фотосурәтләрегезне табып алдым. 1998 елда Фәрит абый шулай ук Туфан абый Миңнуллинның Шәҗәрә дигән спектаклен куйды инде. Анда мине төп рольгә, баш рольгә алган иде. Менә бу роль өчен мин бик шатмын. Сюжетта әйтелде, сез артист булу турында хыялланмагансыз икән. Театр яныннан узып киттек. Ул вакытта әле театр төзелеп бетеп кенә утыра иде. Мин шаярыпмы, менә шунда әйттем инде иптәшләремә, бергә классташларыма. Мин менә шушы театрда эшләячәкмен дип. Минем фамилиямне ничек әйтүләре булды, минем борынымнан шыбырдап кан китте. Эх, сез матур кызлар, бик шаяртасыз. Бай егетләре ул пьесада, ул әсәрдә бар. Бәлки анда берничә генә булгандыр, ә сезнекен өстәп куйганнардыр. Алай түгелме? Юк, анда бай, аерым бай егете бар, хәзер хәтерләмим инде. Бергә бер сәхнәдә бабай белән спектакльләрдә дә бергә уйнарга туры килде. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар! Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сөнгатуллина. Театр сукмагы буйлап барганда чын талантлар гына уңышка ирешә, үзеннән соң тирән эз калдыра. Бүгенге кунагыбыз шундыйлардан. Ул иҗаты белән тамашачыларның мәхәббәтен яулап, театр сәхнәсен соклангыч рольләр белән бизи. Ул сәхнәдә уйнамый, яши. Сүзем Татарстанның атказанган артисты Минвәли Габдуллин турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Минвәли абый, хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Мин дә бик шатмын. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябез телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 800 532 55. Минвәли абый, димәк, бик тиздән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында сезнең юбилей кичәгез узачак. Алла бирсә. Без инде бүген шуның хакында, сезнең рольләрегез турында һәм гомумән иҗатыгыз турында сөйләшербез. Ә әңгәмәгә күчкәнче, башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Татарстанның атказанган артисты Минвәли Габдуллин Лаеш районы Имәнкискә авылы егете. Артист булам дип хыялланып йөрмәсә дә, мәктәпне тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният институтына укырга керә. Ул елны аларның курсын Марсель Сәлимҗанов белән Фәрит Бикчәнтәев кабул итә. Яшь актерны студент вакытында ук Камал театрында куелган спектакльләргә, күмәк рольләргә чакыралар. 1995 нче елдан бирле Минвәли Габдуллин Камал театр тамашачыларын татар халкын иҗаты белән сөендереп килә. Минвәли абый, менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә театр музееннан сезнең әлеге фотосурәтләрегезне табып алдым. Кайберләренә тукталып та үтәсе килә. Ә, менә әлеге фотосурәтләр Мольер әсәре буенча куелган ә, Версаль экспромты спектакленнән. Әйе. Белүемчә, инде бу сезнең диплом спектакльләрегез булган. Ялгышмыйммы? Әйе, бу Версальский экспромт безнең диплом спектакле булды. Әйе, ул гына түгел, безнең ни Чеховның Чайка дигән спектакле, дипломный спектакль булды. То есть, шулай ук. Монда шундый без яшьләр. Бу спектакль. Күргәнегез бар идеме бу Юк, менә бу беренче тапкыр күрәм бу фотоларны. Әйе. Һәм боларына да игътибар итсәк, монда инде сез труппага кабул ителгән булгансыздыр. Боларын да Гөлүсә күргәнем юк, болары шаккаттым әле күреп. Монда инде шактый ышанычлы караш, шулай бит? Менә әлеге кадрга игътибар итсәк, монысы Камал театрының түбәсендә Әйе, төшерелгән бу бугай. Камал театрының түбәсендә төшкән бер фото. Инде бу бик борынгы фото, күрәсең, монда әле арттагы фонда төзелешләр, әле анда менә университет та юк дип әйтим. Шундый иске Казан күренеп тора дип әйтим инде, бу 90 ничәнче еллар булгандыр инде бу. Бик кадерле җылы истәлек. Шулай бит. Менә Минвәли абый, ничек уйлыйсыз, артистның сәхнәдә иң беренче роленең нинди булуы һәм шул ук вакытта әлеге рольне аның ничек башкаруы аның киләчәк тормышында төп фактор булып тора аламы? Беренче рольдән күп әйбер торамы? Гөлүсә. Беренче рольдән күп нәрсә торамы дигәндәй. Әлбәттә, беренче рольләр инде ничектер яшь чакта сиңа бирелгән беренче роль ул башта ничектер куркыта да дип әйтимме соң инде, дулкынландыра да дип әйтимме соң инде. Ул беренче рольләргә килгәндә инде мин менә безнең 95 нче елдан бит инде без эшли башладык ич инде. Менә шул 95 нче елда ук безгә Фәрит абый Туфан абый Миңнуллинның Җанкисәккәем дигән спектакльне куйды бит инде. Ул спектакльдә инде безнең рольләребез, без анда барыбыз да яшьләр, һәрберебезнең рольләре дә инде бер чама дип әйтим инде. Вот. Бу берсе булды инде. Аннан инде безнең әле тагы малый кече сәхнәдә Аманулла әсәре буенча әле кичә генә Яз иде дигән спектакль булган иде. Анда инде без барыбыз да яшьләр, әлбәттә. Бу спектакль менә мәктәпне тәмамлап, яңа чыгарылыш кичәсеннән соң инде каядыр бакчага барып, күңел ачулары турында бара дип әйтим инде. Анда мин инде хәтерләмим, без анда кем ролемнең исемен дә дип әйтим. Аннан 98 елда менә 98 нче ел иде, 1998 нче елда Фәрит абый шулай ук Туфан абый Миңнуллинның Шәҗәрә дигән спектаклен куйды инде. Анда мине төп рольгә, баш рольгә алган иде. Менә бу роль өчен мин бик шатмын, шатланган идем, чөнки бу беренче зур роль, зур эш, эш булып санала иде инде минем өчен. Миңа, әлбәттә, анда ул спектакльдә Нәҗибә апа Ихсанова белән, Рәсим абый Сәлахов белән, Наилә апа Гәрәева, Наилә апа Ибрагимова, Равил абый Шәрәфиев һәм дә менә үземнең анда бергә укыган иптәшләрем белән Фәнис, Наилә, Илтөзәр, Ләйсән белән менә бергә эшләргә туры килде дип әйтәм. Спектакль бик матур һәм бик эчтәлекле спектакль иде инде ул. Менә Минвәли абый театрда Фәрит абый Бикчәнтәев шаярып, шул ук вакытта инде ихлас күңелдәндер дә, бу минем иң яраткан курсым, бу минем иң яраткан шәкертләрем дип әйтергә ярата. Сез инде аның чыннан да беренче төркеме, шулай бит? Әйе. Менә театр юлына ничек килдегез соң? Шул хакта да сөйләп үтсәгез иде. Менә сюжетта әйтелде, сез артист булу турында хыялланмагансыз икән. Гөлүсә, әлбәттә, Профессия сайлау ул бик җитди һәм җаваплы мәсьәлә, эш дип әйтимме. Минем ул бигрәк ничек дип аңлатырга, һәр кыска гына итеп әйткәндә, ике сүз белән әйткәндә, былайрак була инде бу. Тугызынчы классны бетергәчтен, Мин инде менә безнең театрда Әтәч менгән читәнгә дигән спектакль бар бит инде. Менә шунда мин анда Мирфатыйх ролен башкарам, менә күршем Сәләхетдин инде. Сәләхетдиннең олы малае әйтә, Сәләхетдиннең олы малае әйтә, мин тугызынчыны бетергәчтен Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына китеп бардым, ди. Мин дә менә шуның сыман тугызынчы классны бетергәчтен Чистайга авыл хуҗалыгы техникумына документларымны илтеп тапшырдым. Тапшырдым. Экзаменнар вакыты җиткәчтен, мин, әлбәттә, ул документларымны барып кире алып кайттым. Мин экзамен биреп тормадым. Нишләптер шулай эшләгәнмендер инде. Нишләп шулай эшләгәнмендер дип әйтәм. Ну, ничектер кире як иде ул минем өчен, Чистай. Менә мин авылда өйдән чыксам, Чистай сул якта, Казан уң якта иде. Менә мин сул якка барасым килмәгән инде, тормышымны мин уң яктан башлыйсым килгәндер. Бәлкем шуңа күрәдер дә инде. Әйе. Шуннан алып кайттым да мин унынчы, тугызынчы, унынчы, унберенче классларны инде мәктәптә укып бетерергә булдым. Ә, Гөлүсә тагы менә шуны әйтмәкче булам, әйеме? Унынчы, унберенче класслар истә калдыр, яме, искә төшерерсең, онытсам. Мәктәптә укыганда, бишенчеме, алтынчымы классларда укыганда, мин хәтерләп бетермим төгәлен генә, менә мәктәп балаларын бит инде театрларга, циркларга алып баралар иде бит инде, әйеме? Менә шулай берсендә экскурсияләргә, әйе. Менә шулай иттереп бер безне циркка алып бардылар. Ничәнчедер класста инде хәтерләмим. Но нишләптер безнең маршрут менә шушы хәзерге Татарстан урамыннан борылып, Киров урамы буйлап шуннан китте. Менә без узып барганда, менә театр театр яныннан узып киттек. Ул вакытта әле театр төзелеп бетеп кенә утыра иде. Мин шаярып, менә шунда әйттем инде иптәшләремә, бергә классташларыма. Мин менә шушы театрда эшләячәкмен дип шаярып әйткәнмен. И миндән Һәм Аллаһы Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгән. Амин дигән чагына туры килүен кара әле дип әйтәм. Менә мин дә шунда шул вакытта көлгәннәр иде миннән иптәшләрем. Менә бит Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килеп, мин бүгенге көндә дә шунда инде ничә еллар буе, 28-30 ел буе шунда Аллага шөкер, исән-сау гына эшләп торабыз инде. Әйе, һәр кире кайтам теге унынчы, тугыз, унынчы, беренче классларга дигәндә, ни, шул елларны, шул классларда укыганда безнең мәктәпкә инде килде әдәбият һәм татар теле укытучысы Газиева Миләүшә Муллиевна. Әйеме, ул укыткан инде театральный училищеда һәм үзе дә бетергән, Әсгать абыйлар белән бергә укыган, укыган булган дип әйтәм инде. Менә ул безнең мәктәпкә килгәчтен инде без инде төрле чараларда ул безне катнаштыра башлады, төрле клубларда, ул театр атналыклары дисеңме, спектакльләр куеп инде менә шунда гел мәш килеп тормыш шулай башланып китте инде. Районнарга барып анда нәрсәдер күрсәтеп, менә шулай итеп. Инде менә шушы унберенче классны бетергәндә ул каяндыр ишетеп әйткән, әйтте миңа инде, менә институт культурада актерлык һәм режиссерлык курсы ачыла дип инде, менә барып кара әле, менә мин сине әзерлим анда шигырьләр, мәсьәләләр барысын да әзерләп, ул мине җибәрергә уйлады инде. Анда сине дә, синең кыяфәтең, буең бар, Марсель абый сине дә алмаса, кемне алсын инде, дип ничектер әйткәннәре шулай хәтеремдә әле. Инде ул миңа шигырьләр өйрәтте инде, ничек итеп, дөрес итеп, матур итеп сөйләргә. Менә без аның белән, ялгышмасам, Фатих Кәримнең Кыңгыраулы гармун, яшел гармун, кыңгыраулы яшел гармун дигән шигырен өйрәндек. Менә шулай иттереп инде ул мине әзерләп җибәрде инде. Шулай экзаменга килдек, вакыты җиткәчтен инде. Анда актлар залына керергә торабыз инде экзаменнарга шулай инде. Андагы халык, андагы яшьләр, анда укырга теләкләр, теләүчеләр бик күп иде инде. Я менә шулай көтеп утырганда инде, анда фамилия буенча чакырып кертәләр бит инде. Минем, минем фамилиямне ничек әйтүләре булды, минем борынымнан шыбырдап кан китте, мин инде миңа шунда ук ярдәм итә башладылар инде, мин инде кермичә калдым бу фамилиямне ишеткәчтен инде. Шул аннары соңрак керергә туры килде инде. Марсель абый кергәчтен дә инде карады да инде миңа менә шулай, я, әйдә, нәрсәләр, нәрсә эшли беләсең, күрсәт, диде инде. Мин инде, ну, шул шигырь сөйләп күрсәттем инде. Җырлый беләсеңме? Мин инде бик теге артык җырлый торган нием юк. Шунда инде ул вакытта популяр, популяр теге Эх, сез матур кызлар, шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз дигән шул кыска гына иттереп җыр. Булды, җитте, ярар, бар диде дә мине чыгарып та җибәрде. Менә шулай иттереп мине ул үзенең курсына алды дип әйтергә була инде. Һәм шуннан башланып китте, әйме, театр сәнгатенә беренче ныклы адымнарыбыз башланып китте. Без әле укыганда да менә шулай ни күмәк күренешләрдә йөри башладык бит инде. Күмәк күренешләрдә мин беренче хәтеремдә әле, менә беренче күмәк күренеше минем Нәкый Исәнбәтнең ул вакытта ни Хуҗа Насретдин дигән спектакль бездә Равил абый янында Хуҗа Насретдин булып уйный иде. Менә шунда миңа беренче тапкыр чыгарга туры килде. Һәм менә без анда инде, анда бит инде хан, ханның сакчылары. Менә ханның алда троны инде, ул анда утыра. Артында инде ике сакчы басып тора. Мин шул сакчыларның берсе инде. Эй, шул вакытта беренче тапкыр сәхнәгә чыккан вакыт бит инде, әйме. Кымшарга да ярамый дип куркасың бит инде, әйме. Менә шул вакытта борыным кычыта башлады, әйме. Мин шулай теге сөңгеләр белән, теге калканнар белән басып торам инде. Борынның кычытуына түзеп булмый инде, күздән яшьләр чыга инде. Мин куркам бит теге хәрәкәтләнергә ярамыйдыр дип ич инде. Әле белеп бетермим. И шул сәхнә узгач борынны кашыганны күрсәң инде рәхәтләнеп инде. Аннары инде бераз теге нитеп киткәчтен инде, ияләшеп киткәчтен инде бераз иркенрәк үзеңне тота башладың. Анда бераз шаярулар, кешене күрәсең бит, уйнаганнарын, артистларны шаярып та аласың инде шунда. Берсендә шулай Гөлүсәни шул сәхнәдә Искәндәр белән булырга туры килде, сакчы булып инде. Анда ханмы кемдер әйтә инде, Хуҗа Насретдинне тотыгыз, алыгыз дип инде. Без арттан килеп, ике җиңеннән тотырга тиешбез инде. Мин Искәндәргә шуны ниткәнче инде, тотканчы барып әйтеп куйган. Мин әйтәм, хәер, Равил абыйны тотабыз. Ул аны болай кулын җилкеп җибәргәчтен, без кит, ну, җибәрмә дип әйттем инде. Кысып тот, мин әйтәм, җибәрмә, ул алган саен җибәрмә дип инде. Ул шулай итеп без тоттык та, ул шулай безне җилпердәтеп җибәрә. Мин киттем, ә Искәндәр калды тотып инде шул. Теге тагы җилпи, тагы җибәрми Искәндәр инде кысып тоткан инде. Кара урман бетә, җабышты бит дип теге инде. Бу үзара теге шаяру булды инде кыска гына. Менә шулай. Театр тормышында кызыклы вакыйгалар күп булып тора. Күп булып тора инде, булып тора, булып тора. Минвәли абый, менә әңгәмәләрегезнең берсендә минем репертуарымдагы, минем багажымдагы бер спектакльдәге бер ролем аеруча да авырлык белән бирелде дип әйтәсез. Ул беренче театрдагы Галәви роле. Бу нәрсәгә бәйле булды? Гөлсә. Авырлыгы нәрсәдә? Күңел халәтегезгә туры килмәдеме ул? Бу беренче театрда Галәви роле фильм буларак бит инде телевизордан бик еш күрсәтелә. Анда Равил абый шул хәтле әйбәт уйный, шул хәтле матур уйный. Аны бөтен кеше яттан белә диярлек инде. Монда инде мин бу спектакльдә шул Галәви ролен башкардым бит инде. И миңа ул ничектер менә шушы кереп калган менә шул нәрсә, и мин аны алып ата алмадым күңелемнән дип әйтәм инде. Бөтен кеше белән ничек кенә аны менә анда уйнаганда сандыкка башымны бәрә-бәрә уйнап, теге маңгайларымны жарып бетерә идем инде. Акча сайлаганда. Анда Равил абый кызык кына, җайлы гына кинода бит инде ул башка төрле, сәхнәдә икенче төрле. Менә шуңа күрә менә ничектер авырлык белән барды. Бәлки кабатлаудан курыккансыздыр? Менә бәлкем шулайдыр, бәлкем шулайдыр. Әйе, мин хәзер хәтерләп тә бетермим инде. Аннан соң сезнең иҗат юлыгызны өйрәнгәндә тагын бер кызыклы фактка юлыктым. Яшь йөрәкләр спектаклендә Фәрит абый Бикчәнтәев махсус сезнең өчен бай егете ролен уйлап чыгарган икән. Менә мондый рольләрне уйнау шулай ук аерым бер осталык таләп итә торгандыр. Юк, Гөлсә, юк. Юкмы? Юк, ул минем өчен түгел, бу пьесада Яшь йөрәкләрдә бар ул. Ул бер генә дә бай егете түгел, алар бай егетләре ул пьесада, ул әсәрдә бар. Бәлки анда берничә генә булгандыр, ә сезнекен өстәп куйганнардыр. Алай Юк, түгелме? юк, анда бай, аерым бай егете бар, хәзер хәтерләмим инде. Без аның иптәшләре, дуслары инде. Бу, әлбәттә, безнең теге шаяру репетиция вакытында ни белән шаярып эшләнелгән эш кенә булып кал. Фәрит абый куйды бит инде, ә Радик Бариев безнең аның ассистенты иде. Фәрит абый булмаганда без аны Радик белән, менә шул Радик белән Бу сәхнәне ничектер шулай шаяртып кына эшләп карадык та инде ул һәм шулай кызык килеп чыккан сыман булды да, шулай калды дип әйтәм инде шул. Минвәли абый, менә гаиләгез турында да сөйләшеп үтәсе килә. Сезнең гаиләгезне театраль гаилә дип әйтсәм дә дөрес булыр. Чөнки сезнең хатыныгызның әтисе Габделфәрт Шәрәфиев, ул инде Татарстанның халык артисты. Ә әнисе Эльвира Шәрәфиева, ул Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре. Камал театрында бик күп еллар буе диктор, тәрҗемәче булып эшләде. Менә бу факторлар сезгә ниндидер җаваплылык хисе бирә идеме? Авыррак сорау бу минем өчен, Гөлүсә. Әйе, минем әбекәй белән бабакай 40 елдан артык шушы Камал театры сәхнәсендә алар хезмәт иттеләр. Бүгенге көндә инде алар мәрхүмнәр. Урыннары җәннәттә булсын. Амин, шулай булсын. Әйе, без бергә бер сәхнәдә бабай белән спектакльләрдә дә бергә уйнарга туры килде. Әлбәттә, җаваплылык ягыннан караганда, мин үзем бик үзем теге җиңел карый торган кеше түгел. Мин үзем гомумән һәр эшкә, һәр башланган эш, башлаган эшемә җаваплы карый торган. Мин үзем шундый җаваплы кеше дип әйтим инде. Менә ул бит әгәр дә син җаваплы карамасаң, ул син сине ул эшең барып та чыкмаска мөмкин. Син аны читтән дә күренә. Менә бу җавапсыз карый икән бу эшенә, менә башка кешене бирик бу эшне башка кешегә дип тә әйтергә мөмкиннәр дип әйтә. Мин гомумән ул театр эше генә түгел, башка театрдан тыш булган җирдә дә бөтен эшкә дә җаваплы карый торган кеше. Мин шундыйрак кеше инде. Афәрин, шулай кирәктер дә. Минвәли абый, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез сезнең коллегаларыгыз белән аралашып кайтты. Тыңлап карыйк әле, алар ниләр сөйләгәннәр икән. Игътибар экранга. Бик тиздән Камал театры сәхнәсендә Минвәли Габдуллинның юбилей кичәсе узачак. Бәйрәм уңаеннан аның хезмәттәшләре дә котлап калырга ашыга. Минвәли, беренче чиратта, ул бик йомшак кеше. Ул безнең арабызда иң зур, иң таза, иң көчле булса да, әмма дә ләкин ул бик иң йомшак. Аны чыгырыннан чыгарыр өчен бик тырышырга кирәк. Минвәли абый турында иҗат юлына аның белән бергә баскан, 30 ел дәвамында бер сәхнәдә уйнаган курсташлары хатирәләрен яңартырга ашыкты. Минвәли, үзегез әйтмешли, чып-чын җегет ул. Чөнки менә еллар узган саен без бит инде 30 елга якын бер-беребезне күреп, бер-беребезне ишетеп, бер-беребез белән эшләп яшибез. Барыбер дә кеше гомер үтү белән үзгәрә, кемнеңдер тиресе калыная, кемдер яраклаша, кемдер яшәргә өйрәнә, яраклаша дигән сүзне шул мәгънәдә әйттем. Кемдер уйнап яшәргә өйрәнә, кемдер яшәп уйнарга өйрәнә. Ә менә Минвәлидә ничек итеп Имәнкискәдән килде ул? Менә шулар җилләр искән сафлык, анда янәшәдә аккан Идел елгасының сафлыгы, табигатьнең сафлыгы. Шәһәр дә аның сафлыгын чигерә алмады. Минвәли менә ничек килгән, аның күзләре шул килеш калды. Аңа һәрвакыт ышанып була. Аның өчен менә ничек дип әйтәләр, ачылмаган йозак та юк. Ишек алдында. Рәхмәт. Авылдан килдеңме? Авылдан? Кайсы авылдан? Ә син кайсы авылны беләсең? Кара, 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 сөйләшеп торган була тагы. Сүрек пьяный. Әтием мин артист булуда бик зур, артист буларак формалашуда бик зур роль алып тора. Чөнки әтием мин укырга кергәндә әйткән иде, менә Фәрит абый курс җыя, барып килмисеңме, барып килеп карамыйсыңмы? Һәм шунда мин Фәрит абый янына бардым һәм шушы мизгелдә мин үзем өчен мин артист булам дигән фикергә килдем. Һәрбер Зәңгәр шәл спектакле алдыннан әтием минем янга килеп, кызым, хәлләрең ничек, каушама, барысы да әйбәт булачак, дип миңа көч кертә. Һәм ул шулай дип әйтү белән миңа көч керә һәм спектакльне уңышлы гына уйнап чыгабыз. Без дә исә үз чиратыбызда Минвәли абыйны күркәм юбилее белән ихлас котлыйбыз. Бетмәс-төгәнмәс илһам чыганагы һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Мин дә әлеге теләкләргә ихлас күңелдән кушылам. Хезмәттәшләрегездән никадәр җылы матур сүзләр ишеттек. Менә чыннан да юбилей кичәгезгә инде санаулы гына көннәр калып бара. Ниләр көтелә, Минвәли абый? Ниләр көтелә дип инде, Гөлүсә, юбилейда минем юбилейның башкаларныкына аерылып тормас инде, нәкъ шундый ук юбилей булыр дип ышанып калам инде, әлбәттә. Минем бары тик теләгем шул инде, килгән кунаклар, дуслар, барысы да тамашачылар канәгать калсыннар дип кенә телим инде, шул гына. Аннан ни, алда сорауны дәвам итеп шуны әйтәсем килгән, менә театр гаиләсе дип әйттең бит инде, Гөлүсә, әлбәттә инде. Кызым Рәйхан да бит инде менә шунда эшли. Әйе, сюжетта да күреп. Әйе, улыбыз Ирхан да менә шушы театр юлына кереп китте бит инде, Аллаһ бирсә, менә укып бетерер, ул да артист булыр дип. Сезнең дәвамчыларыгыз. Дәвамчыларыбыз инде. Әйе. Менә Аллага шөкер инде, кызымның ире дә театрда эшли, Аллага шөкер дип әйтәм инде. Менә без инде шул театрны ничек тә булса дәвам итеп инде менә театрны үстерергә тырышып дип әйтим мин. Төп максат инде. Без барыбыз да шул театр җанлы кешеләр дип әйтәсем килә инде. Минвәли абый, менә тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килде. Җитте. Шуны әйтәсем килә, менә сезнең күп кенә хезмәткәрләрегез сезнең хакта мондый сүзләр әйтәләр. Аның күзләрендә бер генә тамчы да усаллык юк. Аның күзләрендә бары тик мәхәббәт. Театрга, тормышка, халыкка һәм бөтен дөньяга мәхәббәт диләр. Менә әлеге мәхәббәт хисләрегез сүнмәсен, сүрелмәсен. Без сезгә алга таба да бик күп рольләр телибез. Гаиләгез белән шулай матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Һәм, әлбәттә, инде юбилей кичәгез бик матур үтсен. Амин, шулай булсын, әйе. Килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт. Саубуллашабыз. Үзегезгә рәхмәт, Гөлүсә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.